Selam dostlar, selam. Selam dostlar. Men Bulat Bayramov. Milla Sangimayeva. Hem biz Xotin plus er sketch komediyasining bugungi seriyasida xotin-qizlarning rol altida turli situatsiyada o'zlarining tutishini ko'rsatamiz. Bosh rolda Laysan. Motor mashina chiqishim berali. Men borayman rulda. Bor, qabzatir, men uyga kirib chiqaman. Bismillahirrahmanirrahim. Nersaga kerak bunlari? Булай, на всякий случай. Что водор ревет, что он нам несет, опустили взгляд. Ревет, что он нам несет. Привет. Эй! Нәрсе? Атна буй бутқаңнан шап тұрасың келемәллә? Yok motorum тыңла, нинди жыртылыйсың келе. Кім шулай йөрөйіндә? Поворотнигын қош. Шулер. Нәрсе? Нәрсе праваңы сатып алдың, что ли? Бар инде. Қош поворотнигын. Нәрсе газ белән тормозны айыра белмисең мәллә? Бар инде. Нәрсе? Килеп бастыңы да А? Бар герой, хәзер. Разбирайся. Моторым, сен шығып сөйлешіп қоралы. Әйе, шулай еткенім шул. Ну, шул кибетте ул әйе, шунда сатла. Моторым. Әу, Юлга карый алмассың микән? Алайса бераз куркыта. Шуның белән шул. әгәр дә сезгә безнең бу серия ошаган булса, лайклар куйгыз һәм үзегезнең комментарийларыгызны языгыз, көтәбез. Безнең каналга да язылырга онытмагыз. Һәм ирләр хатыннарыгызны руль артына утыртырга курыкмагыз. Пока.